язучыбыз Габдулла Тукайның туган көне белән чын күңелдән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Исемай сөрткән икән дөнья дидем. Бәйрәм бүген. Бүгін бейік шағиребіз Ғабдулла Тукай туған күн, аның дүнияға келуіне 138 ел Татарстанда ол туған түлкіні боларақ белгілеп өтілі. Тоңнан Қозанда құйып яңғыр яуға да қарамастан, республика жетекшілігі татар зиялылары кең жемағатшілік шағирының башқала өзәгіндегі хайкеліне шешек салды. Бұл елда жылы бір бәйрәм хисы білән жиыла тұрған урын. Қайырлы кеш эфирда Татарстан хабардары тапшыруы. Туған түлі күнінің түп вақиғасы Ғабдулла Тукай исеміндегі дәулет бүләклерін тапшыру, ул Татарстан рәйесі қарары білән өзінің авторлық стилі үзенчәлігі білән тонылған, ватан һәм милли мәдәният үсешенә зур өлеш керткән әсәрләр өчен бирелә. Республикада әдәбият һәм сәнгать өлкәсендә иң дәрәҗәле бүләк булып санала. Көне килеп җиткәнче лауреатларның исемен халыкка чыгармыйлар, шунысы белән ул кызыксынуны арттыра да инде. Быел премиягә бик көчле 9 шәхес һәм 1 коллектив дәгъва кылды. Дүртесе лаек дип табыла. Һәрберсе 1 миллион сум алачак. Тантана мизгелләре Гөлнар Сайфетдинова материалында. Быел Тукай премиясын тапшыруның үзенчәлеге бар, урыны үзгә. Тәүге мәртәбә тантана Кремльдә, республика рәисе резиденциясында үтә. Менә ул кадерле бүләкләр үз ияләрен көтә. Залда бәйрәм мөхите, чакырылучылар өчен дулкынландыргыч мизгелләр. Габдулла Тукай премиясе булдырылганга 66 ел. Дәрәҗәле бүләкне тапшырыр алдыннан аларга республика рәисе мөрәҗәгать итә. Тукай белән бәйле премиябыз ул иң югары премия. Һәм без бик шат менә бүген сезгә шушы матур бинада шушы премияларны тапшырырга. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык. Эшләрегез уң булсын. Татар мәдәниятенең күренекле тарихи эшлекләренә багышланган скульптура портретлары һәм сыннар сериясын иҗат иткәне өчен Җәмитов Кадим Җәлил улына Мәскәүдә яшәп иҗат итүче милләттәшебез Кадим Җәмитов тантанага очып килдем ди. Татарстанга кайткач һәрчак илһамланып китүен әйтә. Премия алу тагын да рухландыра. Хәзер ул Тукайның тууына 140 ел тулуга багышланачак проект белән янып йөри. Ул милли китапханә янындагы Хөррият сынын ясаучы буларак та билгеле. Әлеге сын 1996 елда республика өчен тарихи чорда урнаштырылган. Суверенлык турындагы декларация кабул иткән Татарстан өчен чын мәгънәсендә хөррият символы була. Дәүләт премиясе бит. Тәүнәле Тукай исемен йөртә торган премия. Әлбәттә мин инде бик шатмын моның өчен. Һәм бу инде әйткәнемчә минем өчен зур дәрәҗә. Мине көтеп тора торган эшләрне кырлайда. Мисал өчен анда без нинең урта гасырлардан алып булган шагыйрьләрне 22 меңа мәгълүм булганча бүгенге көндә 100 тонн эшләп куярга кирәк булачак. Таминдарова Миләүшә Әмир кызына. Татарның хор культурасын үстерүе, танытуы һәм саклауы татар хор музыкасы антологиясе хезмәте өчен дәүләт бүләгенә Миләүшә Таминдарова лаек. Ул 2 дистә елга якын республиканың дәүләт камера хорын җитәкли. Шушы чирдалар зур иҗади юл узган. Кая барсалар, кайда чыгыш ясасалар да татар моңнарын тамашачыга халыкчан һәм шул вакытта заманча итеп ирештерә белә торган труппа. Татар хор музыкасы антологиясенә 20 гасыр татар композиторларының 18 композициясе кергән. Буыннарга мирас булып калачак олуг хезмәт. Горурланам. Җылыйм, яратам Габдулла Тукайны, җырларын, әллүкиләрен, зиләлүкләрен, бәйрәм бүген. Вот минеке бүген бәйрәм бүген в полном смысле этого слова. Рәхмәт сезгә, дуслар, рәхмәт Тукайма. Рөстәм Миңнеханов янына күренекле шагыйрь Ләис Зөлкарнәй чыга. Менә аның шигъри юллары. Иртәнге сүз кичкә һич ярамый. Бакый бер сүз эзлим мин шашкан. Кешеләрдән эзлим, кешеләр фанилыкка кереп адашкан. Дәүләт бүләге узганны кабатлау китабы өчен бирелде. Ул тормышка, кешелек асылына, татарның хулкына, миллилеккә үзенчәлекле карашы белән кызыклы. Менә минем беренче соңгы бүләгем Тукай премиясе. Чөнки татар шагыйрьләре моннан да югары
Бүләк юк. Иң зур бүләк Тукай белән. Миңа айттым Аллага. Балалар поэзиясе, проза һәм драматургия үсеше, яшь буынга рухи әхлакый тәрбия бирүгә керткән өлеше, балалар өчен татар әдәбияты һәм фольклорының иң яхшы әсәрләрен тәрҗемә итү эше яшь иҗатчыларга булышлыгы өчен премиягә Борис Вайнер лаек булды. Большое спасибо за высокую оценку моей работы. Минем эшемә югары бәя өчен рәхмәт. Һәр балалар язучысына 2 яшь биреп була диләр. Хәзерге яше һәм ничә яшьтәгеләр өчен язуына карап. Миңа 9 яшь дияргә була. Һәр шундый бүләк балалар язучысының дәрәҗәсен арттыра. Шуңа шатман. Бүгенге тантананың тагын бер үзенчәлеге бар иде. Татарстанның иҗат әһелләренә дә дәүләт бүләкләре тапшырылды. 8 шәхес халык артисты исеме алды. Илмира Калимуллина бүләкләнүгә Печән базары премьерасына шагыйрьнең мәхәббәте Зәйтүнәне уйнарга чыкты. Әгәр дә протокол булмаса, мин әйтерләрдем: Мин шундый шат, мин бик шат, мин бик дулкынландым, әлбәттә. Әмма дә ләкин мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә инде безнең республикабызга. Халык артисты исеменә лаек булучылар арасында җырчылар Айгөл Бариева, Вадим Захаров, Раул Галиев, Ваис Бәйрәмов, Гүзәл Мөхәммәддинова бар. Тинчурин театрыннан Лилия Мәхмүтова, Яшь тамашачы театрыннан Гүзәл Шакирҗанова бүләкләнде. Мин без бөтенебез бергә, әти, әни, мин, Ринат, Лейсән бөтенесен бергә санаган вакытта без театрга 174 ел гомеребезне биргәнбез икән. Кичкенә генә авылдан чыккан бер Вадим өчен мондый бүләк. Әле баш әйләнә. Әйтеп тәрдер oyuncu икән. Режиссер Зөфәр Хәйруллин, рәссам Альфред Шаймарданов ат казанган сәнгать эшлеклесе дигән исем алды. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Ел сайын туган теле көнендә республика рәисе татар зыялылары белән очраша. Бүген алар Казан Кремлена җыелды. Монда мәдәният, сәнгать һәм башка өлкәләрдә хезмәт куючылар җитәкчелеккә борчыган мәсьәләләрен җиткерә, үз проектларын да тәкъдим итә. Аларның күпчелеге туган телне саклау һәм аның куллану даирәсен арттыруга юнәлтелгән. Еш кына әлеге тәкъдимнәр ел дәвамында тормышка ашырыла. Бүген уртага салып сөйләшенгән мәсьәләләр турында Алия Сабирова җиткерер. Хәзерге татар зыялыларына алмаш булырлык балалар бу. Яшьли туган телдә җыр, клиплар яздыралар, театр студиясендә спектакльләр әзерлиләр, матбугатта язмалары басыла. Казан Кремлендә Рөстәм Миңнехановка балалар һәм яшүсмерләр журнал китапларын күрсәттеләр. Беренчедән бәйрәм белән. Золда киң җәмәгатьчелек, мәдәният һәм сәнгать әһелләре, матбугат вәкилләре, блогерлар бар. Рөстәм Миңнеханов аларны бәйрәм белән котлады. Татар телен, милли гореф-гадәтләрне һәм мәдәниятне саклауга республикада зур игътибар бирелә ди ул. Марат Әхмәтов җитәкчелегендәге комиссияның нәтиҗәле эшчәнлеген билгеләп үтте. Комиссияның эшләү нәтиҗәләрен күрәбез. Менә бу мәктәпләр белән эшләү, теге язучылар белән, бүтән кешеләр белән эшләү, ул эш күренә, үзгәреш. Кыскасын әйткәндә, үзебездән башка безнең телебез бер шәһәрдә кирәк түгел. Соңгы вакытта көчәйттек эшне үзебезнең башка милләтләр буенча да, чуашлар, мордва, удмуртлар буенча да, кызганычка каршы ул республикаларның үзләрендә сатып кына алырга кирәкле материаллары юк. Аларда ул бу мәсьәләдә бүтүнләй бушлык. Марат Әхмәтов Казан үзәгендә милли балалар бакчалары һәм татар мәктәпләре кирәклеге мәсьәләсен күтәрде. Минем инде ирак хыялым республикабызның башкаласы Казанда инде әти-әниләр шуның кадәр 2 сәгать юлда балалары белән йөрмәсен өчен Казанның тагын бер 2 районында шушындый чиста территориаль бәйләнешкә бәйле булмаган чиста татар мәктәпләре булсын иде дигән шундый хыялым бар. Татар зыялыларының Рөстәм Миңнехановка сораулары бар. Апуш балалар театр студиясе җитәкчесе Алия Фәйзрахманова мондый проектларны районнарда булдырырга тәкъдим итте. Шулай ук спектакльләр кую өчен грантлар кирәклеген әйтә. Иң зур һәм иң үтемле ысул бу театр аркылы балаларны телгә алып керү, аларны гашыйк итү. Бүгенге көндә Апуш зур гаиләгә әйләнде. Булмасын ул. Ниндер көрәш булырга тиеш, ничектер. Конкурс форматында. Аның эшлеген инде министрлыгы аша үткәрергә була. Сүзне Шаян ТВ-дан Аяз Әглиуллин ала. Ул каналның мультфильм студиясын ачырга тәкъдим итте. Берничә эскизы әзер инде. Ул малай кызлар өчен кызыклы проектлар булдыру мөмкинлеген арттырачак. Алар инде анимацион сериаллар һәм нейрон челтәрләр ярдәмендә ясалган мультфильмнар иҗат итә. Әлеге диджитал проектлар безнең анимацион сериалларыбыз, алар безнең YouTube каналыбызда чыгып баралар. Алар үзләренең тугры тамашачыларын таптылар. Һәм безнең шундый бер зур хыялыбыз бар. Шаян мультфильм студиясын ачу.
Сез моңа ничек карар идегез һәм ярдәм итә алмассызмы? Татарстан рәисе кызыксынды һәм тәкъдимне өйрәнергә кушты. Безнең рәисебез бу балалар белән очрашу бик мөһим вакыйга. Чөнки менә бу балалар яшьтән үк иҗатка өйрәнеп, татар телен яхшы белеп, табигый татар телендә сөйләшеп һәм халык өчен хезмәт итүләре алар киләчәктә менә безне аламаштырга татар интеллигенция булырга тиешләр. Риф Гатауллин хәвәскәр композиторлар антологиясен булдырган. Хәзер аны бастырып чыгарып, киң җәмәгатьчелеккә танытырга тели. Ярдәм кирәк. Рөстәм Миңнеханов мәдәният министрлыгына бу эшкә алынырга кушты. Музафаровның, Сайдашевның бер әсәрендә таба алмый. Ни өчен дип алар миңа сорау бирәләр. Архивта сакланган классик татар музыкасында цифрлаштырга вакыт җиткән. Балалар музыка мәктәбе директоры Илзия Фәтхуллина физик мөмкинлеге чикле яшьләр өчен инклюзив үзәк кирәклеген әйтә. Килүчеләр күп, әмма кире кагарга туры килә. Шушы мәктәп, шушы талантлы балалар өчен бер зур тормышка бер ишек булыр иде. Ул бала аның да бит теләге бар. Әгәр аның шартлары булмаса, ул шартларны тудырса гайбәт була. Илнар Идрисов республикада милли блогерлар өчен булдырылган медиа мәктәпкә ярдәм сорый. Рөстәм Миңнеханов бу юнәлештәге эшчәнлекне хуплады. Күп булырга тиешәр. Менә ул булганнан соң Кызыкта була һәр нидән, Актаныштан, Балдаштан, Савадан ярдәм итәргә аларга. Татарстан рәисен Ялкын журналының 100 еллык юбилейына чакырдылар. Үзешчән артистлар катнашында куелган Чисто спектаклен карарга дәштеләр. Алия Сабирова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Мәскәүдә дә Габдулла Тукайны искә алып, туган тел көнен билгеләп үттеләр. Башкала татарлары тарихи үзәккә Новокузнецк урамындагы скверга җыелды. Бирдә бөек шагыйрьгә моннан 13 ел элек һәйкәл куелган иде. Мәскәүлеләр шушы татар бистәсендәге Тукай монументына чәчәкләр китерә. Мәскәүдәге татар мәдәни үзәге каршында эшләүче сәнгать коллективлары тамашачыларны үзләренең чыгышлары белән сөендерә. Скверда бүген Тукай шигырьләре, баян тавышы һәм халкыбызның гимнына әйләнгән туган тел җыры яңгырады. Тукай һәйкәленә чәчәк салганнан соң башкаланың татар җәмәгатьчелеге мәдәни үзәккә юл тута. Бирдә шагыйрьнең туган көне уңаеннан музыкаль шигъри кичә оештырдылар. Казанда 18-нче Россия Венчур форумы тәмамланды. Зур өметләр акланды. Россия төбәкләре һәм якын чит илләрдән 4000-нән артык кеше килде. Бу алдан фаразланганнан күбрәк ди оештыручылар. 40-тан артык секция эшләгән, 250 белгеч чыгыш ясаган, 50-дән артык стартап тәкъдим ителә. Бу эшмәкәрлектәге фәнни-техник проектлар, аларның күбесен тормышка ашыру өчен партнерлар табылган инде. Иң яхшы 15 республиканың һөнәри үсеш программасына кертелгән. Премьер-министр Алексей Песошин ябылу тантанасында җиңүчеләргә сертификатлар тапшырды. Сәнәгатьне автоматлаштыручылар, нейрорәссам һәм банклар өчен интернет-платформа булдыручылар эше билгеләп үтелә. Для достижения технологического лидерства технологияләрдә алдынгы булу өчен безгә активрак эшләргә кирәк. Дәүләтнең инновациялар сәясәтен тормышка ашыру өчен венчур бизнесы теләсә нинди шартларга яраклаша алырга тиеш. Әлеге форум катнашучыларга аралашу, тәҗрибә уртаклашу өчен уңай мөмкинлек булды. Алга таба да ул Россия һәм халыкара инновациялар тармагында хезмәттәшлекне ныгыту урыны булыр дип ышанам. Я уверен, что форум и в будущем будет способствовать обмену опытом, развитию российского и международного сотрудничества в области инноваций. Бу форумның аның Россия күләмендә исеме бик зур. 18 тапкыр үткәрелә. Беренчедән, икенчедән аның формасы үзгәрде. Үткәрү формасы 2 көнгә, беренчедән 2 көн, икенчедән венчур форумдан эшмәкәрләрне без катнаштырдык. Выставкада баскан безнең стартаплар аларга күбрәк игътибар иттеләр. Татарстаннан тагын бер хәрби батальон оештырылачак. Ул Батыр дип атала һәм 400 кешедән торачак. Безнең республиканың хәрби комиссариатлары аша контракт төзү теләге булган 18 яшы тулган ир-егетләрне алалар. Шулай ук күрше өлкәләрдән кабул итәчәкләр. Батыр батальонына тупланган кешеләр Самар өлкәсендә хәрби әзерлек үтәчәк. Гомуми түләүләрдән тыш аларның һәрберсенә Татарстан хөкүмәте 1 тапкыр 360 мең сум акча бирә. Самар өлкәсендә без майда июньдә батальонны оештырачакбыз. Батальон ул безнең Татарстан егетләреннән төзеләчәк һәм
Татарстан Республикасынан ярдәм ителәчәк. Һәрбер егеткә үзенең теләге буенча, контракт буенча китүчеләргә безнең Батыр батальонына. Республикада Русиядан татарчага һәм татарчадан рус теленә тәрҗемә итүче белгечләр җитми, алар бигрәк тә министрлык һәм төрле ведомстволарда кирәк норматив хокукый актларның хаталар белән бастырылу очраклары да бар. Бүген бу хакта министрлар кабинетында телләр турындагы законнарны гамәлгә ашыру советы утырышында сөйләштеләр. Халыкка мәгълүмати хезмәт күрсәтүне ике дәүләт телендә тәэмин итү. Әмма бу эшне башкару өчен министрлык һәм ведомстволарда яхшы белемле тәрҗемәчеләр җитмәде Илсур Хадиуллин. Узган ел республикада рус телендә 2099, татар телендә 2087 норматив хокукый акт бастырылган. Әмма туган телгә тәрҗемә ителгәннәрендә хаталар күп. Министр әйткәнчә, бу министрлыкларда мондый белгечләр өчен штат каралмавы белән бәйле. Әлеге эшкә күп тел белүче филологларны җәлеп иткәннәр, әмма аларның тәрҗемәчелек тәҗрибәсе булмаган. Рассмотрение вопроса подготовки переводчиков. Белгечләрне Казан федераль университетында әзерли башларга кирәк. Башкарма хакимият һәм җирле үзидарә хезмәткәрләренең хокукый акт текстлары белән эшләргә өйрәтү өчен дәүләт югары идарә мәктәбендә белемнәрен күтәрү курслары үткәрү мөһим. Переводу нормативно-правовых актов на базе Высшей школы государственного и муниципального управления. КФУның Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбендә милли кадрлар әзерләү 2 юнәлеш буенча алып барыла, ди декан Рамил Мирзахитов. Әмма рус теленнән татар, татарчадан русчага тәрҗемә итүче белгечләр юк. 2021 елга кадәр аларны әзерләгәннәр. Тик бу елларда уку йортын тәмамлаган 60 кешенең берсе генә тәрҗемәче һөнәрен сайлаган. В связи с определенными трудностями во время приемных кампаний 2016-17 елларда әлеге белгечлек буенча укырга керү өчен конкурс зур түгел иде. Әмма теләүчеләр булмады. 18 елда бу программа бөтенләй туктатылды. Татар һәм рус телләрендә тәрҗемәчеләрне әзерләү өчен без КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында өстәмә белем бирү программасын төзи алабыз. Әмма моның өчен дәүләтнең матди ярдәме кирәк. Башка мәсьәләләргә дә тукталдылар. Татарстан рәисе каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе урам оешма исемнәрендәге хаталарны табу һәм төзәтү буенча конкурс игълан иткәч, кешеләр бик актив булган. 3 ел эчендә 11 мең гариза килгән. Мы исправляем. 2021 елда 3-22дә 7 мең гариза килде. Узган елда шул чама. Без аларда күрсәтелгән хаталарны төзәтәбез, әмма яңалары барлыкка килә. Тәрҗемәчеләр әзерләүне без дә хуплап чыгабыз. Было дано поручение республиканским органам исполнительной власти и рекомендовано главам муниципальных образований республики использовать при проведении официальных мероприятий наименований. Анализ материалов 27 проведенных коллегий показал, что 14 министерств и ведомств республики учли указанные формулировки в работе. 3 министерства и 1 ведомство наименование мероприятий изложили только на русском языке, без использования татарского государственного языка. Алексей Песошин утырышта яңгыраган тәкъдимнәр буенча эш башларга кушты. Чулпан Касыймова, Яңа Гасыр каналы. Бар күңеллелек бөтен дөньяда, бар бер ям бүген. Чыннан да бүген Татарстан халкы бәйрәм рухында яши. Көн дәвамында шәһәр районнарда Габдулла Тукайның туган көне уңаеннан шигърият кичәләре узды. Аларны олысы да, кечесе дә яттан сөйли, Тукай сүзләренә язылган җырларны башкаралар. Казанда мәсәлән шигърият бәйрәме шагыйрьнең опера һәм балет театры янындагы һәйкәле янында үтәгәдәттәге шаны безнең канал турыдан-туры эфирда күрсәтте. Инзилә Хусаинова шигырь булып агылган милли моң турында сөйләр. Еллар үтеп бара торгач картайсам да, бөкрем чыгып бетсә дә, хәлдән тайсам да, күңелем минем япь-яшь калыр, һич картаймас. Җаным көчле булып калыр, хәлдән таймас. Нәкъ шигырендәгечә, төз, горур һәм япь-яшь Тукай бүген барысында үз янына җыя төслән. Монда килгән халык барысы да төрле яшьтәгеләр, төрле һөнәр ияләре. Әмма аларның барысында бер нәрсә — шигърияткә мәхәббәт хисе берләштерә. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямин суы тәмин белән, шуңа күрә сөям җаным тәнем белән. Истән чыкмый минем монда күргәннәрем. Шатлык белән уйнап, гомер сөргәннәрем. Абый белән бергәләшеп кара җирне, сука белән йыртып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп эшләр күрәм. Билгесездер, кая ташлар бар, тәкъдирем. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем. Шагыйрь шигырь сөйли, ялкынланып,
Түз алсаң түз, шыдай алсаң шыда. Қоян алсын, шиғыры, шағыр, болмаса илһамчысы. Büyük şairinin ijad җимешләрен кешесе дә, улысы да яттан сөйли. Кемнәрдер туган телгә багышлап, үзләре үк шигырь язган. Татар телендә сөйләшәсең килә, үз телемдә җырлар җырлыйсы. Тукай, Җәлил шигырьләрен укып, рухыма килә ныктасы. Һәр татар баласы Тукайлыга киятер. Һәр кеше ятал белә, шигырияте. Бара милләт зәгыйф, абныр абынмас, сүнәятләрдә ут кабныр кабынмас. Кичә якты ва милли бер күңелдән, бүген тышкан утыдай нур күренмәс. Менә шулай булмасын. Габдулла Тукай татар милләте өчен бай әдәби мирас калдырган шәхес. Аны зурлыйлар, шигъриятенә дан җырлыйлар. Һәйкәлендә чәчәкләр, мәйданда шигырьләре, халык күңелендә җырлары. Kömün tülü dünyada gün erse bildim seni tuğan etin ortalı. Qozan Кремлендә мин татарча сөйләшәм акциясе узды. Һәр елдагыча ул татар теленә битараф булмаган яшьләрне җыя. Сәхнәдән заманча музыка яңгырый. Быел концертта 20 артист катнашты. Ями Music, Кораш төркемнәре, Илгиз Шайхразыев, Искан, Сәйдә Мөхәммәтҗановлар чыгыш ясый. Биредә беренче тапкыр милли кием салым Савыт-Саба ярминкәсе дә оештырылган. Татарча сөйләшәм проектының ничек узуын Рүзәл Шәрипов күреп кайтты. Qozan Кремлінің гаммәви урыннар мәйданчыгы. Мин татарча сөйләшәм акциясе быел 19 елга беренче тапкыр нәкъ менә биредә оештырыла. Урыны гына түгел, шулай ук акциянең максаты да яңартылган. Быел ул интернетта татар телен танытуга юнәлдерелгән. Бу яшьләрне, гомумән барлык кешеләрне татар милләтенә, татар культурасына кызыксыну кертә. Бу елны менә күрәм ярминкәдә оештырылган, бик яхшы өлеш димсең инде, татар культурасын, татар киемен, милләтен, алкаларын, барлык әйберен алга таба этәргеч булып тора. Татар теле ул үзе бик матур. Минем туган телем, шуңа күрә мин аны бик каты яратам. Кайда гына чыгыш ясамадым татар җырлары белән, миңа кешеләргә татар җырларын күрсәтү, аларның реакцияларын карау, үземә шундый рәхәт, күңелгә рәхәт. Безнең татар телебез ул инде безнең иң зур байлык татар халкының һәм бүгенге көндә яшьләр татар телендә сөйләшергә оялмасыннар иде. Һәм инде шуңа бер әз генә булса да ярдәм кертсәм, татар телен популярлаштырырга бу инде минем өчен бик зур шатлык булыр. Сәхнәдән татар альтернатив музыкасы яңгырый, милли көйләребезне заманчалаштырып башкаралар. Һәм инде быелгы акциянең тагын бер үзенчәлеге бар. Мин татарча сөйләшәм проекты кысаларында беренче тапкыр Ташаяк ярминкәсе гөрли. Бүген бит Габдулла Тукай көне бит. Мин ясадым шундый линия шигырь белән. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Традиция буенча быел да биредә тяжело с татарским антипремиясы ияләрен атадылар. Быел ул иске татар бистәсе оешмаларына бирелә. Алар социаль челтәрләрендә бары тик рус телендә генә алып бара, илмә такталарда да бары тик рус телендә генә мәгълүмат урнаштырыла. Быел инде без тикшереп чыктык күп кенә оешмаларны. Һәм инде тукталдык иске татар бистәсе оешмаларына. Алар үзләренең пиар компанияларында, социаль челтәрләрендә иске татар бистәсе брендын куана, ләкин әгәр дә аларга барсак, илмә такталары бары тик рус телендә һәм инде татар телендә нидер сораулар бирсәң дә, алар сине татар телендә кайвакыт аңламыйм диләр дә. Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Җомга хәбәрләре шундый булды. Рекламадан соң һава торыш турында мәгълүматны Радис Гарипов җиткерер. Сау сәламәт булыгыз. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома.
Муравьи везде и всюду. Надоели, просто жуть. Ты возьми Великий Воин и про них совсем забудь. Поможет и в саду, и в доме. Запомните, Великий Воин. Аллергия может появиться в любом возрасте и часто начинается бессимптомно. Оцените чувствительность к пыльце, продуктам питания и бытовым аллергенам в лаборатории «Гемотест». Скидка на анализы и бесплатная расшифровка результата по программе «Страна Гемотест». Запомни, если аптека, то Фармленд. Здесь ассортимент большой. И цены нормальные, и скидки постоянно. У меня в голове не укладывается. И для головы сейчас купим. А вот видишь, покупать в аптеках Фармленд просто и выгодно. А от моей заразы что-нибудь есть? Я все слышу. Хорошая, говорю, аптека Фармленд. Госпрограмма на автомобиле «Лада» продлена. Новые автомобили «Лада» в апреле по госпрограмме с выгодой до 500 тысяч рублей. Зимняя резина в подарок. Если «Лада», то «Канавто». На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» легендарному трактору вторую жизнь. 16 по 28 апреля. Распродажа индийских товаров. На декабристов 154. В Казанском цирке с 26 апреля по 5 мая национальный спектакль на Сенном базаре. Мука пшеничная «Макфа» 103,90. Это победа! Магазины Сернурского сырзавода открывают майскую распродажу во всех фирменных магазинах. Купи 2 сыра халумис для жарки, а 3 забери за 1 рубль. Сернурский халумис – блюдо для вашего пикника. Забота о себе начинается с малого. Больше гулять, работать в саду. А забота о финансовом здоровье начинается в офисах Центра Финанс. Воспользуйтесь акцией на деньги с ежедневным платежом 0 рублей для новых клиентов. Узнайте больше о том, как улучшить свое финансовое самочувствие в офисах Центра Финанс. ЖК «Новый свет» от Акбарсдом. Квартиры с патио и террасами от 18 тысяч рублей в месяц. Акбарсдом, дом там, где мы. Эксид. Желаете большего? Достигайте лучшего. В апреле премиальные внедорожники Эксид с преимуществом до 1 миллиона 380 тысяч рублей. Подробности в Эксид-центре РРТ 207 2080. Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Киләсе тәүлектә Татарстанда температура янәдән бик нык күтәрелә. Хәзер тулырак файдалы мәгълүматтан соң. Данил Мастердан күңелегез теләгән корпус җиһазларын җитештерү апрель аенда 20% ташлама белән. Яңа кухня яки шкаф купы турында хыялыгызны иртәгәгә калдырмагыз. Тулырак мәгълүматны Казандагы 267-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча, Арча, Биектау һәм Кукмарада алмашынучан болытлы, явым-төшемсез көндез температура 27, төнлә 14-15 градус жылы. Буа, Кайбыш һәм Кама тамагында аязучан болытлы, явым-төшемсез көндез температура 24-27 градус, төнлә 14-15 градус жылы. Чиста, Яңа Чишмә һәм Чирмешәндә алмашынучан болытлы, яңгыр вәгъдә итмиләр. Көндез температура 27-28, төнлә 17 градус жылы. Ярчаллы, Менделеевск һәм Сарманда аязучан болытлы, явым-төшемсез көндез 26-27, төнлә 17-18 градус. Әлмәт, Леногорск һәм Баулы шәһәрләрендә температура көндез 25-27, төнлә 17-18 градус жылы. Монда да аязучан болытлы, явым-төшемсез. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә җәйге һава торышы вәгъдә ителәр. Зиядә температура көндез 27 градус, төнлә 14 градус жылы. Аязучан болытлы булачак, яңгыр көтелми. Болгарда көндез 24 градус, төнлә 14 градус тирәсе. Монда да алмашынучан болытлы, явым-төшемнәр булмаячак. Алабугада температура плюс 27 градус тәшкил итәчәк. Аз болытлы һава торышы көтелә. Явым-төшемсез була, төнлә 17 градус. 2024 елның 18 апреленнән 27 апрельгә кадәр Варикоза нет клиникасында үз ярдәмендә хирург-флеболог тикшерүе нибары 690 сумга. Казан, Достоевский урамы 40-нчы йорт, телефон 8843 212 2010. С 19 по 27 апреля в клинике «Варикоза нет». Прием хирурга-флеболога под контролем УЗИ всего 690 рублей. Звоните 212 20 10.
Татарстан баш қаласында да бик жылы яңгыр вәгъдә итмиләр. Көндез температура 27 градус, төнлә 15 градус. Атмосфера басымы 756 мм. Жел көньяктан секундына 8 метрдан артык, дымылы 40%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә шулар сезнең белән студияда Рәдис Гарипов идем. Сәламәт булыгыз. Мотор ял көннәре сезгә.